Әссәламегаләйкем вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда Фикер тапшыруы, без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Бүгенге тапшыруда катнашалар. Дөньяви фикерне тәкъдим итә Татарстанның халык шагыйре, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Газинур Морат. Хәерле көн, Газинур абый. Хәерле көннәр. Дини фикерне тәкъдим итә Кукмара мәдрәсәсе мөдире, мөгаллим, журналист, дини язучы һәм әдип Ришат хәзрәт Курамшин. Әссәламегаләйкем вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хәзрәт. Вә галәйкүм әссәлам вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Без инде, хөрмәтле фикердәшләр, тапшыруны гади генә сораудан башларга күнеккән, кәефләрегез ничек, мөхтәрәм фикердәшләр? Газинур абый. Кәефләр, Аллага шөкер. Бүгенге көндә менә Хозур телевидениесенең хозурында утырам. Моңача әле сезнең белән турыдан-туры күзгә-күз карашып сөйләшкән, сөхбәтләшкән юк иде. Чакыруыгызга бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, Газинур абый. Хәерле башлангычлар булсын, димәк, Газинур Морат һәм Хозур ТВның бергә хезмәттәшлеге. Амин. Хөрмәтле хәзрәтебез, сез дә әле безгә тәүге мәртәбә килдегез. Кәефләрегез ничек? Начар булса да, яхшы булса да, без Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгаләгә, Раббыбызга рәхмәтле. Инде гомум хәлгә килгәндә, әлхәмдүлилләһ, менә күптән түгел безнең мәдрәсәбезнең 25 еллык юбилеен үткәрдек. Инде күп санлы шәкертләр, мөгаллимнәр катнашында, дәрәҗә мәртәбәле кунаклар катнашында район мәдәният йортында бик матур узды. Әлхәмдүлилләһ, мәдрәсәбез эшли. Шәкертләр укый, мөгаллимнәр хезмәттә, дин юлында. Инде менә шушы студиягә килгәч, сезне күргәч, кәефләр тагын да күтәрелде, әлхәмдүлилләһ. Рәхмәт, хәзрәт, бик зур рәхмәт сезгә. Кәефләрне белеп уздык, ә без акрын гына тапшыруыбызның беренче өлешенә, танышу өлешенә аяк басыйк әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле хәзрәт, хөрмәтле Газинур абый, танышу өлешендә хөрмәтле фикердәшләр бер-берсенең гомер буе башкарган эшчәнлекләренә үз фикерләрен белдереп китәргә тиешләр. Газинур абый, сез инде аңлашылганча Ришат хәзрәтнең гомер буе башкарган күркәм дини һәм язучылык эшчәнлегенә, ә инде хәзрәтебез Газинур абыйның шушындый матур, бай шигъриятенә үз мөнәсәбәтегезне белдереп китәргә кирәк булачак. Кайсыгыз әзер? Әйдә, хәзрәт, син башла. Хәзрәт, рәхим итегез. Газинур абый Морат, сезнең өчен нинди урын тота? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иң элек инде шуны билгеләп үтәсем килә. Газинур абый белән без якташлар, кукмаралар. Әлбәттә, без мин аның иҗаты белән таныш, укыйбыз китапларын да, инде газет, журналларда публикацияләрен дә. Безнең районнан шактый күп каләм әһелләре чыккан, шагыйрьләр чыккан. Әйтик, мәсәлән, безнең Фуат абый Галимуллинны билгеләп үтәргә була, Арпаез авылыннан. Рифа Рахман Мәмәширдән, Рүзәл Мөхәммәтшин Татар Толлысы авылыннан, Максум Насыйбуллин бар бит әле. Байлангардан. Байлангар. Алар күп, ләкин менә Газинур Марат алар арасында менә Кукмара төбәгеннән чыккан шагыйрьләр арасында аерым бер урын алып тора. Инде мәгълүм булганча, ул Татарстан халык шагыйре исеменә һәм инде Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек булган бердәнбер кукмаралы. Без аның белән горурланабыз. Һәм инде менә бүген дә аның белән бергә шушы студиядә утыруыма мин бик шатмын. Аның иҗатын бик хөрмәт итәм. Менә әле күп берничә ел элек кулга тизрәк үсәсем килә дигән балалар өчен иҗат ителгән шигырьләр җыентыгы кулга эләккән иде. Без дә балалар өчен эзләнәбез бит инде, шундый китаплар булдырасы килә, укысы килә. Шушы китапта кулга эләккәч, мин әйтәм, бу балалар өчен генә түгел, олылар өчен дә икән. Анда шундый бер үзенчәлекле бер кыска генә шигырь истә калды. Газиз туган теле була табигатьтә һәркемнең. Ат булып кешнәгән кошны күргәнең бармы синең? Ә эт булып өргән сыерны бармы синең күргәнең? Күрдем бүген бер тавыкның туган телен күмгәнен. Менә шуны укыгач, бу бит инде гади генә шундый аңлаешлы балалар өчен язылган шигъри юллар белән зур мәсьәлә күтәрелә. Милләт мәсьәләсе, туган тел мәсьәләсе. Моннан да ачыграк, моннан да аңлаешлырак итеп аны ачып бирү мөмкин дә түгелдер. Әйе. Аннары инде Газинур абыйның менә зур күләмле шушы поэмалар белән рәттән, бер рәттән аның кыска гына шундый бер рубагый шундый рәвешендәге жанрындагы берничә юлдан гына торган шигырьләр. Менә шунысын берсен генә искә төшерәсем килә. Гомернең өч соравы дип атала. Анда болай дип әйтелгән: Егет, кая ашыгасың? Аэропортка сөюемне каршыларга. Егет, кая ашыгасың? Пристаньга сагышымны озатырга. Егет, кая ашыгасың? Үз-үземне каршыларга, озатырга. Менә карагыз, менә кыска гына юллар эчендә гомернең өч этабы, өч чоры тасвирланган. Монда үзенә күрә фәлсәфә дә бар, нидер зур мәгънә дә ята. Шуңа күрә бик яратабыз аның шигырен, бик хөрмәт итәм, үзен дә, шигъриятен дә. Рәхмәт, хәзрәт. Мин беләсезме, ничек беләм Ришат хәзрәтне? Әүвәле заманда бу 20 гасыр ахырларында дип әйтик инде, 21 гасыр башларында безнең әти-әни бик күп гәзит журнал яза бала иде ул вакытта. Инде аның мәктәптә укыганда мине бик укыттылар, укыттылар инде ул матбугаттан өзмәделәр, Аллаһка шөкер. Бик күп алдыралар иде матбугатны. Менә шунда мин инде аның теге республикада чыга торган гәзит журналлары белән монда да Казанда танышып барам. Ләкин мин бик яратып укый торган безнең район гәзите бар иде, Хезмәт даны гәзите. Әйбит. Әни мин кайтышка шушы гәзитләрнең төпләмәсен әйбит җыеп, санын санга җыеп, төпләп, миңа саклап тора иде. Йомырка да төптөрмичә дигәндәй. Менә шушы гәзиттә мин көтмәгәндә очраштым Ришат Курамшин дигән бер автор белән. Ул бөтенләй аерылып тора. Аның теге иң беренче теле мине җәлеп итте. Аның теле инде шәкелләшкән, формалашкан, әйбит, чын мәгънәсендә әдәби тел иде. Әйе, матур тел, андый телне инде безнең язучылар арасында мамык тел дип әйтәләр. Шундый тел, күрәсең, әгәр дә дин юлыннан кереп китмәгән булса, Ришат хәзрәт, күрәсең, аның күңеленә Аллаһы Тәгалә язучылык орлыгын, иҗат орлыгын тумыштан ук салган булган. Ул дин әһеле булмаса, күрәсең, бик тә җитди, бик тә матур телле, әйбит, язучы булып китәр иде. Аның теге тормышта төп һөнәре булып та китәр иде дип уйлыйм мин. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр, танышып уздык бугай, ә хәзер без акрын гына тапшыруыбызның тагын да кызыклырак төп өлешенә, фикерләшү өлешенә аяк басыйк әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Инде тапшыруыбызга шундый мөхтәрәм ике каләм иясе килгән икән, бүгенге фикер тапшыруының да темасы каләм. Хөрмәтле кунаклар, беренче сорау шулай яңгырар. Каләм өйрән, каләм изгегә тартыр дигән халык. Газинур абый, каләм нәрсәгә өйрәтә соң ул? Каләм бик күп нәрсәләргә өйрәтергә мөмкин. Ул хәтта явызлыкка да өйрәтә. Әй бит, ул кайда юнәлгән? Әйме, менә ук кая юнәлгән шикелле каләм кайда юнәлгән? Әй бит. Әгәр дә ул күңелендә иман нуры булган, Аның кагыбәсе дөрес булган. Адәмгә эләгә икән, әлбәттә, ул һәрвакытта да изгегә тартачак каләм. Изгегә тартачак. Әйе, аның инде безнең әдәбиятның, үзебезнең әдәбиятында безнең ничә мең еллык тарихы бар, Аллага шөкер. Россия биләмәләсендә татар әдәбияты ул иң борынгы әдәбият. Әйе, моны белеп торыйк без. Әйе, безнең инде Кол Галидән генә санаганда да, Кол Галидән генә санаганда да, әйе бит, мең ярым еллык әдәбиятыбыз бар. Андый борынгы әдәбият бүтән юк. Менә шуны Кол Галинең Кыйсса Йосыфыннан гына башласаң да, каләмнең изгегә тарткан икәнен һәрдаим күреп торасың. Гомумән, безнең менә гасырлар буенча килгән әдәбиятта фәкать изгегә тарткан каләм ияләре генә, изгегә тарткан каләм ияләре генә безнең тарихта калган, халыкның хәтеренә сеңеп калган. Һәм гомумән каләм эше мин үзем дөньядагы иң игелекле, иң кадерле эшләрнең берсе дип саныйм. Әлбәттә, рәхмәт, Газинур абый. Хөрмәтле хәзрәт, дин ягыннан каләм нәрсәгә өйрәтә? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мәгълүм булганча, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә кешелеккә үзенең изге китабы Коръән Кәрим аша мөрәҗәгать иткән бит. Ягъни ул үзенең сүзе аша, сүзе аркылы кешеләргә үзенең әмер тыюларын һәм нәсихәтләрен җиткергән һәм иң беренче иңгән Коръән аяте дә ул укы дигән өндәү боерыктан башланган бит. Һәм шуны да билгеләп үтәргә кирәк, менә Коръән иңгән чорда гарәпләрнең әдәбияты шактый югары дәрәҗәдә булды. Һәм шушы әдәбият гарәпләрнең тормышына шактый зур йогынты ясаган һәм соңрак та инде менә кешеләр язган әсәрләр барлыкка килде бит инде. Шушы әсәрләр аркылы кешеләр тәрбияләнгән, изгелек, игелеккә өйрәнгән һәм инде үз фикерләрен төзәткән. Һәм инде безнең татар милләтен алсак та, менә Газинур абый инде билгеләп үтте, 1000 еллык бай безнең мирасыбыз бар, әдәби мирасыбыз бар бит инде. Һәм инде әгәр дә саны китсәм, шул билгеләп үтелгән Кол Галинең Кыса Юсуф әсәре, мәсәлән, шулай ук Рабгузый иҗат иткән Кыйсасил Әнбия, Махмуд әл-Болгариның Нәхҗүл Фәрадис әсәрләре, алар барысы да әдәп-әхлак кануннарына нигезләнеп, исламча тәрбия бирергә тырышкан шушы әсәрләр. Инде соңрак, мәсәлән, 18-нче, 19 гасырларга килгән килсәк тә, мәсәлән, Каюм Насиринең Китап ат-тәрбия дигән, гомумән тәрбиягә багышланган шундый әсәр. Габдулла Тукайның, мәсәлән, дә иҗатын алсак, мәсәлән, аның күпме дини шигырьләре булган бит. Мигъраҗ кисе, Кадер кичәсе, мәсәлән, Ана догасы, Тәйсир, шулай ук менә гаеткә багышланган бәйрәм бүген шигырьләре. Аларның асылында бөтенесенә тәрбия булган. Димәк, каләм нәрсәгә өйрәтә дигәндә, ул өйрәтә әдәп әхлакка, тәрбияле булуга. Һәм инде тагы каләмнең нинди файдасы бар соң дигәч инде, каләм ул милләтне укымышлы, грамоталы итә. Рәхмәт, мөхтәрәм дини фикергә хәзрәтебезгә белдергән фикере өчен. Тапшыруыбызда Татарстанның халык шагыйре килгән икән, шигырь укытмыйча җибәрмибез инде, Газыйнур абый. Рәхим итегез бер шигырегезне. Рәхмәт, рәхмәт. Мин мондый аппак мохиттә, Хозур телевидениесендә инде мәхәббәт шигыре укып утыра алмам. Шуңа күрә мин үземнең бер үземнең күңелемә хуш килгән бер шигырь укыйм әле. Галәми өн дип атала ул. Айда диләр, сәер өн бар. Айда диләр шундый хәлләр. Әгәр күкләр өнсез торса, сәер булыр иде мәгәр. Әгәр күкләр өнсез калса, туфан кубар иде күктән. Безгә азан мәхкәмәдә кайтаваздай иңгән күктән. Кайтаваздай һәр ярымай кунып калган манарага. Галәми өн мәкаменнән Ходай бирмеш таң ярала. Галәми өн мәкаменнән яраладыр иллаһи моң. Моң сүрәсе булып иңгән һәрбер сүзе иллаһының. Айда азан ишетелгән. Җирдә йөри шундый хәбәр. Әгәр күкләр өнсез торса, сәер булыр иде мәгәр. Менә бу шигырьнең мин сезгә әз генә язылу тарихын да әйтим инде. Бер сәбәпсез язып булмый монда әйберне. Мин бер укыган идем. Шундый хәл булган, янәсе шундый хәбәр бар инде. Янәсе Каһирә университетында лекция укыганда, студентлар белән очрашканда, айга беренче аяк баскан Америка астронавты Нейл Армстронг ачык иректән ишетеп ала, бу нинди аваз соң бу дип сорый студентлардан. Мин бит моны айда ишеткән инде, азан тавышын ишеткән айда. Безне Нейл Армстронгка ышанмаска һич кенә дә ниебез юк, сәбәп юк ышанмаска. Чөнки айда ул гына булган. Менә шушындый гаҗәеп, минем өчен гаҗәеп бу көтелмәгән бер ачыш булды. Менә шуннан соң шушы шигырь дөньяга яралды инде. Газинур абый, каләм кылычтан да үткен, каләм белән язганны кылыч белән дә боза алмассың дигән элеккеге кеше. Каләм нинди көчкә ия ул? Шул кадәр кылыч белән дә боза алмаслык. Каләм ул әйткәнемчә, әйткәнебезчә, чыннан да изге әйбер. Фәкать күңелендә иман нуры булган, үзенең бер Аллаһысына, берлегенә, барлыгына иман китергән кешеләр генә миңа калса каләмгә тотынырга тиештер. Әйе бит. Гәрчә аның язганнарында теге ике сүзнең берендә Аллаһны кыстыру җибәрү булмаска да мөмкин. Хикмәт анда түгел бит. Бездә гадәттә хәзер инде модага ияртпә китте, дөрес әйткәндә. Менә сез ничек карыйсыз да, хәзер җыр текстларында Аллаһ исемен кушу инде ул бөтенләй дә теге зур ни төс алды. Аны мәҗлестә дә җырлыйлар, шул сүзне кушып әйме, әй бит, нигә сыймый торган. Шуңа күрә менә каләм әһле әй бит, ниндидер модага бирелеп, ул теге кирәк кирәкмәскә дә Аллаһ сүзен кыстырып, аны бит сөйләргә, язарга тиеш түгел. Әйе, һәр вакытта да иҗат әһеле исендә тотарга бурычлыдыр дип беләм мин. Әле ул Аллаһ исемен кушып кына иманлы әсәр яздым, иманлы кеше булдым дигән сүз түгел. Шулай бит. Каләм белән язганны чыннан да бит аны бер нәрсә дә ала алмый. Әгәр дә ул каләм чыннан да кем әйтмешли канга манчып язылса. Хәзрәт, ә дини фикер ягыннан ничек? Каләм нинди көчкә ия? Хәтта менә кылычтан да үткен диелгән. Әгәр язучы фикере күңелгә үтеп керә икән, аны чыннан да бернинди көч белән дә бетереп булмый. Инде мәгълүм булганча, безнең журналистларны да дүртенче хакимият дип юкка гына атамыйлар бит. Димәк, язучының фикере саллы һәм ул нидер көчкә ия. Һәм инде, мәсәлән, сугыш вакытында да язучыларның әсәрләре алар халыкка авырлыкларны җиңәргә булышкан, инде рухландырган, һәм инде үз өметен җуймаска һәм кеше булып калырга ярдәм иткән. Һәм инде, мәсәлән, дини күзлектән карасак, каләм ул Аллаһ Тәгаләне таныта дип әйттек бит инде. Инде ул Аллаһ сүзен җиткерә, Пәйгамбәр галәйһиссәлам нәсихәтләрен күңелгә сеңдереп, кеше рухи мәгънәдә үсә һәм үзендә инде бер рухи яңа потенциал ачып, көчлерәк була. Менә каләмнең көче шуннан да гыйбарәт дип уйлыйм. Рәхмәт, хәзрәт. Газинур абый, каләм тоткан кешенең зиһене артыр, каләмне кулга алган кеше ул инде нинди булырга тиеш? Иң беренче чиратта иман булырга тиеш. Иман. Әйе, ул иман булмый икән, әйе, ул Бик куркыныч көчкә әверелә каләм. Каләмнең аның әйткәнемчә инде мин әйтәм бугай, бик куркыныч чагы да бар. Кем кулына эләгә бит каләм. Менә шуңа күрә иманлы кешеләр кулына эләксә хәерле, әмма талантлы кешеләр кулына эләксә инде тагын да шәбрәк. Әлбәттә, әдәбият ул беркайчан да 100% талантлардан тора алмый, андый хәл була алмый. Әйе, Тукай тирәсендә дә бик күп язучылар, шагыйрьләр булган. Алар инде теге вакыт үзе инде сайлап-сайлап теге иләктән үткәрә-үткәрә генә сайлап халык хәтеренә күчерә нине язучыларны, шагыйрьләрне. Менә шуңа күрә каләм менә каләм дибез. Менә без каләм алганбыз, ләкин безнең яшьлектә, мәктәптә укыганда бездә бернинди дә диннең бер хәрефе дә, Аллаһның а хәрефе дә юк заман ул, дөресен әйткәндә. Мәчет тә юк, гомумән, тыелган. Ләкин менә ул каләм алганбыз бит, нәрсәдер, нәрсәдер мәҗбүр иткән. Күргәнемчә, димәк, бу иҗат эше, каләм эше ул барыбер дә каядыр өстән бирелә. Мин шуңа гына иман китерә алам. Ул сайлап бирелә, әлбәттә, шулай бит инде. Бөтен кеше дә язучы булып китәр иде, бөтен кеше шагыйрь булып китәр иде. Әйе. Менә шуңа күрә без инде Аллаһы Тәгаләгә безгә ышанып каләм тапшырган өчен бик тә рәхмәтлебез. Акрын гына фикерләшү өлешенең финал соравына да килеп җиттек. Ул шулай яңгырар, шулай да бер нәтиҗә чыгарып әйтик әле. Каләм ни өчен кирәк булды соң? Газинур абый. Аерым бер анык нәтиҗә ясыйк. Менә гомумән, әгәр дә инде зурдан кубып әйтсәк, гомумән, каләм бөтен безнең яшәешнең, барлыкның, чынбарлыкның нигезен тәшкил итә дип уйлыйм мин. Каләм эшләгән, каләм язган сүзләр генә фәкать безнең менә бу яшәешне тәэмин итә. Менә сез алыгыз, менә каләм эше. Әгәр дә каләм эше булмаса, гомумән дә бик күп әйберләр булмас иде. Театр булмас иде. Эстрада булмас иде. Опера, балет та булмас иде. Гомумән, иҗат булмас иде. Иҗат дигән әйбернең төбендә һәрвакытта да каләм ята. Без аны беркайчан да онытырга тиеш түгел. Һәм каләмне без һәрвакытта да олылап яшәргә тиешбез. Ул безнең, кем әйтмешли, нинди гамәлебез дип әйтәбез әле, дин буенча фарыз гамәлебез. Каләм һәрвакытта да олыланырга тиеш. Аны һәрвакытта да теге башка иҗатларны өскә куеп, каләмне аска төшерергә тырышу галәмәте ул күренә инде. Әдәбиятның элеккеге неен сакларга кирәк, әлбәттә. Әдәбият, бөтен әдәбият, поэзия, поэзия бигрәк тә, ул бөтен иҗатларның да әнкәсе. Шуны без олылаган тәкъдирдә дә, тәкъдирдә генә үзебез дә олы булырбыз, үзебезнең дә сәнгатебез, әдәбиятебез үсә. Әгәр дә олылау булмый икән, каләмгә, иҗатка ничек тә теге түбәнсетеп карау бар икән, димәк, бу халыкның рухиятендә ниндидер зыян бар булып чыга. Ул зыян салу булып чыга. Шуңа күрә без әдәбиятны һәрвакытта да зурлап, олылап, әйе, аны укып, алга барырга, яшәргә тиешбез. Без шуңа хөкем ителгән дип уйлыйм мин. Дини фикер ничек уйлый, хөрмәтле хәзрәт? Каләм шулай да ни өчен кирәк булды соң? Беренчедән, каләм ул җәмәгатьчелеккә мөрәҗәгать итү ысулы. Икенчедән, каләм ул тәрбия чарасы, ягъни кешене рухи мәгънәдә үстерү, камилләштерү юлы бит инде. Һәм инде каләм ул Аллаһ Тәгаләне таныту, Пәйгамбәребез галәйһиссәлам насихәтләрен җиткерүнең бер өстәмә бер юлы дип әйтик инде. Һәм Дини язучы буларак та инде шуны да билгеләп үтәсем килә. Кызганычка каршы, менә бүген дин дигән төшенчәне күпләр бик үк дөрес аңлап бетерми. Мәсәлән, динне кабул итәләр, бу ярый, бу ярамый, менә тегесе харам, бу гөнаһ дип. Әмма ләкин асылда дин бит ул бик зур рухи байлык. Дин ул матурлык, дин ул илһам, дин ул гыйлем, дин ул игелек, изгелек, дин ул нур. Һәм ахыр чиктә дин ул бәхет, сәгадәт. Инде язучының, каләм иясенең максаты менә шуларны укучыларга җиткерү, ачу. Һәм иншалла менә шушы юлда, шушы өлкәдә безгә дә инде насыйп булсын эшләргә дигән теләктә калам. Хәзрәт, җавабыгыз өчен зур рәхмәт. Газинур абый, сезгә дә бик зур рәхмәт. Фикерләшү өлешендә Газинур абыйның бер шигырен ишеттек. Хәзер инде мөхтәрәм Ришат хәзрәт Курамшиннан да бер шигырь көтеп калабыз. Хәзрәт, рәхим итегез. Бу шигырем инде быел яңа басылып чыккан Аллаһтан башка яшәмә дигән китапта урнашкан. Бу минем инде 6-нчы китабым. Шуннан шунда хикәяләр дә, шигырьләр дә урнашкан. Шуларның берсен сезгә тәкъдим итәм. Аллаһ кирәк дип атала. Бу дөньяда адәм балалары мохтаҗ Аллаһ Тәгалә ярдәменә. Аллаһ кирәк, аны белгән һәр кешегә, кирәк шулай ук белмәгәненә. Көч гайрәткә ия булган матур чакта күпләр мин дип яши, горурлана. Кыен хәлгә төшкәч исә Аллаһ кирәк. Бу хакыйкать шунда ачыклана. Аллаһ кирәк, әгәр авыр кайгы-хәсрәт үзәкләрне өзеп ишек какса, ни хәл итим диеп аптыраган мәлдә җан өтелеп күз яшьләре акса. Сынау килеп, газиз балаң, йөрәк парәң төшеп китсә хәвеф чоңгылына, хәтта дәхри Раббым диеп ихлас дәшә, ярдәм итче зәгыйфь бер колыңа. Әгәр якыныңны чир аяктан якса, ә табиблар өмет бик аз дисә, диннән ерак кеше булсаң да, шул чакта дога аланыннан җилләр исә. Дога кабул, якын кеше аягына баскач, ярдәм иткән Аллаһ онытыла, җан түрендә инде иман түгел, дөнья. Күңел янә гыйбадәтсез кала. Нигә шулай соң бу? Тик авырлык килгәч, искә ала кеше үз Раббысын, үз-үзенә гүя болай әйтә сыман: Иман нурын хәсрәт тик кабызсын. Оныттылар, кирәк түгел лә мин диеп, күңел төпкелендә мескен посып, иман тели, кабат түргә менәр өчен бу һөҗүма кайгы булсын насыйп, гафу. Әлбәттә, бу тик аңлашыр өчен чагыштыру сүзе генә булды. Шулай да уйланыйк. Тыныч иминлектә бик күпләрнең иман төсе сулды. Дөнья дип алданып иләсләнгән күңел бәхет эзләп хакыйкатьтән бизә, динсез, гыйбадәтсез һәм ваемсыз хәлдә тәкъдирләнгән тормыш юлын гизә. Шушы бахыр җанга ярдәм итәр өчен Аллаһ Тәгалә бирә сынау, шул чак үрсәләнеп беткән җанда туа, нәрсә соң ул бәхет дигән сорау. Җавап тик бер, бәхет ул Аллаһны танып, тормыш юлын аның белән үтү. Миңа Аллаһ кирәк дип һәр хәлдә, һәр чак аның барлыгына шөкер итү. Бик зур рәхмәт, хәзрәт, искиткеч матур шигырь. Без акрын гына фикерләшү өлешен тәмамлыйбыз. Рәхмәт белдерелгән фикерләр өчен, дөньяви фикер, дини фикер. Ә хәзер акрын гына тапшыруыбызның ахыргы өлешенә, нәтиҗә өлешенә күчик әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, нәтиҗә өлеше болайрак башкарыла. Хөрмәтле фикердәш үзенең янәшә утырган фикердәшенә бер сорау бирергә тиеш. Ул сорау аның гомер буе башкарган эшчәнлеге белән яки тормыш юлы белән бәйле бер сорау булырга тиеш, әлбәттә. Хөрмәтле Газинур абый, сезгә инде Ришат хәзрәткә бер дини сорау, күңелегезне борчый биргән, һәр кешенең дә берәү була ул. Ә инде Ришат хәзрәткә, Татарстанның халык шагыйре Газинур Моратка нинди соравыгыз бар, шуны яудырырга кирәк булачак. Рәхим итегез, кем әзер, башлый ала. Әйдәгез, хәзрәт. Сез сорыйсызмы, мин сорыйммы? Хәзрәт, рәхим итегез. Минем соравым шундый, менә инде тапшыруның башында билгеләп үткән идек бит инде, менә безнең әдәбиятыбызның 1000 еллык тарихы юлы бар. Инде шушы 1000 еллык тарихыбызга күз салсак, шигърият, әдәбият дин белән бәйле булган. Ләкин инде менә совет чорында диннән бераз читләшү күзәтелгән бит инде. Шул нисбәттән шундый сорау бирәсем килә. Газинур абый, менә сезнең иҗатыгызга, гомумән тормышыгызга дин нинди дә булса йогынты ясаганмы һәм бүгенге көндә ясыймы? Әлбәттә, иҗат беркайчан да әдәп, әхлак кысаларыннан чыгарга тиеш түгел. Сез әйткәнчә, безнең әдәбият 1000 ел буе шул кысада үскән, шул кысада үсеш үзгәреш кичергән, ләкин беркайчан да ул кысадан чыгып китмәгән. Әлбәттә, без инде партия вакытларында беркайчан да Алла исемен дә кушып сөйли алмыйсың. Анда мулла мутагый да яхшы образ була алмый нигездә. Әйбәт. Менә шушындый чорда яшәдек без. Без шундый вакытта шәкелләштек, формалаштык без шундый вакытта. Ләкин мин Аллага шөкер дим, безнең заманда әле балалар бакчасы юк иде. Балалар бакчасы безнең өчен ул безнең әбиләр иде. Минем ике әби, мин шулар белән үстем. Алар икесе дә заманында абыстайда укыган, намазлы карчыклар иде. Һәм ураза тоттылар гомер буе. Һәм алар янына инде кунып та калгайсың, алар миңа инде теге шушы менә Коръәни аятларны теге тамчылап, тамчылап булса да, әлпи тишене сез барыгыз да хәтерлисез инде бит. Әнә без аны иң беренче әбиләрдән ишеттек. Әбиләрдән без беркайчан да начар сүз ишетмәдек. Алардан без фәкать шушы кебек әйтмешли Коръән сүзе, әдәп, әхлак сүзе генә ишетеп үстек. Менә шушы формалаштыргандыр дип уйлыйм мин. Әйткәнемчә, ул вакытта бит дини сабак юк, юк гомумән. Дини китап та юк, ни дә юк. Мәдрәсә дә юк, мәчет юк та юк. Менә шушы кечкенә чакта, теге 3 яшьлек, 4 яшьлек чакта шушы әбиләр салган орлыклар ничектер күңелдә шытым биргәндер дип уйлыйм мин. Рәхмәт, Газинур абый. Җаваптан канәгатьме, хөрмәтле хәзрәт? Канәгать. Рәхмәт. Хөрмәтле Газинур абый, хәзрәтебезгә нинди соравыгыз бар, рәхим итегез. Менә хәзрәт минем мине борчыган бер дөньяви сорау инде бу. Дөньяви сорау менә бит инде табигый без зиратларга һәрвакытта да барырга мәҗбүрбез дип әйтергә кирәк бу очракта. Менә шунда мин игътибар итәм, авылларда да, Казанда да кабер ташына язып куялар гел бер сүз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Миңа калса, анда башкачарак сүз торырга тиеш түгелме? Элеккеге борынгы ташлар исән бит әле, аларда бит гомумән бүтәнчә язылган. Аларда Коръән аятыннан алып куелган. Аллага, Алладан килдек, Аллага кайтабыз дигән сүз. Шулай бит? Инна лиллахи ва инна раҗиун, әйме? Менә бәлки бу турыда муллалар, имамнар үзләренең вәгазьләрендә искәртергә тиештер, әйтергә тиештер бәлки. Чыннан да Бисмиллахир-рахманир-рахим дип кабер ташын сүз башлау ул дөресме гомумән? Дин күзлегеннән караганда. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлбәттә, бу бүгенге көндә актуаль мәсьәлә. Ләкин мин шунысын билгеләп үтәсем килә. Бүгенге көндә андый проблемалар күп. Монда бит әле сүз мәсьәлә шушы язулар белән генә бәйле түгел. Әле кабер ташына безнең фотолар да куялар, фоторәсемнәр дә куялар. Аннан нир чәчәкләр дә алып килеп куялар, веноклар хәтта мәсәлән. Ва инде. Әйе. Шуңа күрә, әлбәттә, бу әле дини белем җитмәү белән бәйледер инде. Һәм кабер ташына килгәндә, ул безнең татар халкына хас аерым бер мәдәният бит инде ул. Әлбәттә, әлбәттә, әлбәттә. Менә, әгәр дә инде гарәпләрнең кабер ташларын алсак, аларда исем, туган ел һәм үлгән ел. Бүтән бер нәрсә юк аларның кабер ташларында. Ләкин бездә ул аерым бер сәнгать булган, кабер ташы язулары. Һәм, әлбәттә, без күзәтәбез менә шундый дини гыйбарәләр язуында. Һәм бу очракта мин сезнең белән риза, сез хаклы дип уйлыйм да. Инна лиллахи ва инна илейхи раҗиун. Чыннан да без бу дөньяга Аллаһтан килдек һәм Аллаһка кайтачакбыз дигән сүзләрне урнаштыру җитә кала. Ул шуның шуның өчен ул язылганда да инде шунда куя өчен. Ул бит искә алу. Әлбәттә, әлбәттә. Һәм каберләрне зиярат итегез, ул сезгә ахирәтегезне искә төшерер дигән бит Пәйгамбәр галәйһиссәлам. Шуңа күрә без каберстанга килгәч, вафат булган туганнарыбызның рухларына дога кылырга һәм инде аларның каберләрен тәртиптә тотарга бурычлыбыз. Һәм инде бу мәсьәлә аерым, бу бәлки муфтият дәрәҗәсендә, казыят дәрәҗәсендә сөйләшенә торган мәсьәләдер инде бу. Әлбәттә, шулайдыр, шулайдыр. Җавабыгыз өчен Газинур абый җаваптан канәгатьме, хөрмәтле Әлбәттә, бик, бик тә мәмнүн. Рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт хөрмәтле дөньяви фикеребез Газинур абый Моратка, рәхмәт хөрмәтле дини фикеребез Ришат хәзрәт Курамшинга. Бүгенге тапшыруыбыз матур нәтиҗәле хәерле тапшырулар булсын иде Алла бирса. Амин. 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 Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә дә бүгенге тапшыруны караганга олы рәхмәтебезне җиткерәбез һәм кабаттан бүгенге тапшыруда кемнәр катнашканын исегезгә төшереп узам. Дөньяви фикерне тәкъдим итте Татарстанның халык шагыйре, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Газинур Морат. Хозур телевидениесен караучы мөхтәрәм милләттәшләр, дин кардәшләр, сезнең белән бүген мин очрашуга, күзгә күз карап сөйләшүгә бик тә, бик тә шатмын. Яңа очрашулар насыйп әйләсен. Амин, шулай булсын. Дини фикерне тәкъдим итте Кукмара мәдрәсәсе мөдире, танылган мөгаллим, журналист, дини язучы һәм әдип Ришат хәзрәт Курамшин. Аллаһ Тәгалә шушы тапшыруыбызны мөбарәк кылсын, файдалы кылсын. Киләчәктә дә шулай очрашырга насыйп әйләсен. Аллаһ Раббыбыз ярдәменнән ташламасын, үз рәхмәтендә булуыбызны насыйп итсен. Амин. Амин, шулай булсын, хәзрәт. Ә без, хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сау булыгыз.